Сәлам дуслар, мен Гүзәл Салаватова сезне ТМ-ТВ каналында сәламләргә шат. Сез яшьлек тавышы тапшыруы карыйсыз. Бу атнада да шәп клипларны төрле баскычларга урнаштырырбыз. Башлыйбыз. Узган атнаның җиңүчесе Валерий бу атнада 8нче баскычта урнашты. Аның клибы бик күп кешегә хуш килеп тора. Шуңа күрә озакка сузмыйча сезне аңа тапшырам. Каршы алыгыз, Валерий Назаров. Мухтай булса, кирилеп тә атыр яным юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәл юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәл юк. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Тормыш юлын байкап кына киләм, мин бу җирдә бары узармын. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Үскән генә җиркәемнең кадерләрен генә мин беләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда китмей торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Җәй көне артык иссе булса, ой иссе дибез. Кыш көне артык салкын булса, ой салкын дибез. Яз, көз пычрак булса, ой пычрак дибез. Менә шулай ярап булмый инде безгә. Бары тик ТМ-ТВ каналында гына нинди генә ел фасылы булуына карамастан, гел шәп һәм рәхәт. Шушы рәхәтлекне алга таба Эльвир Габдуллин дәвам итә. Ошып, бу ятага бер көз җитте бит. Әллә ялтып кайтабыз бит кәштән алды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эшләп
Yarar olursa balıkka gittim. Şaklarda unutabız hislerini İkimiz iki uçmakta uzdırabız kişilerini Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şitke qarab şey işemiz Arada uyutuman Tatlı balda başı gibi Kaynar şey salkın sıman Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Süyü kadrin bilip yaşayık Uzmasın yalgız kişiler Bulsun barı aralarda Süyülü oynar tisiler Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Şunday motor aylık işler Birge yıldız sanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Yok kalmasın ömürler Yüllerde yanarlık Алтынчы урынга килеп җиттек. Ничек кенә булса да, атна сайын урыннар һәм җырлар алмашынып тора. Менә бу атнада да 6нчы урында Радик урнашты. Әйдәгез, сүзне аңа тапшырыйм. Радик Галиев. Düşürmekçi kum
күңелләрне яшигел алыга карап душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Яшигәлли дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Сіз булмик һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Яшигәлли дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Төшермикче күңелләрне яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Душманыга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Дуслар, шушы урында телефонда булган камерагызны ачып, экранда чыккан QR-кодка юнәлтсәгез, TMTV каналының барлык булган сәхифәләренә эләгәчәксез. ВКонтакте, Рутуб, Ютуб, Телеграм, алар барысы да сезнең өчен эшләп килә. Рәхим итегез. Ә алга таба Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә, каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк.
Икенче баскычка килеп җиткәнбез икән бит. Беренче эшлеккә эләгер өчен аз гына җитми калды ул җырчыга. Ләкин аның кәефе артык үзгәрмәгәндер дип әйтә алам. Чөнки аның клибы атна сайын югары баскычлар алырга тырыша һәм тырмаша. Каршы алыгыз, Илдар Идиятуллин. Йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Председатель сельсовет дисәгез, әлбәттә иң беренче чиратта Илнурның җыры күз алдына килеп баса. Ләкин яшьлек тавышы тапшыруында ул башка җырын сезгә бүләк итә. Өченче урынны каршы алып Илнур Юламанов. Чынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кыслалардан кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннарда
Ачу йөрөтмим Көчле булып калдым хәзер мин Җырым белән кайнар хисем Таулар җимерергә әзер мин Онытмада, суытмада Ике йөрәк арасын Җаннардагы сагышларны Бәхет нурлы капласын Уфта димә, юкта димә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Мине оныталмасын Эдуарданың клибы тырыша-тырыша икенче урынга да менеп җитте. Барлык урыннарны бары тик сез яраткан телевизор караучылар хәл итә. Эдуардага уңышлар теләп, тиздән беренче баскычта көтеп калабыз. Каршы алыгыз, Эдуарда Махдиева. Яз булып эреттең Син минен астуа Сулышта тереттең Жылы сусаган Йөрәгем тилерде Нишләттең икән син Йоклаган күңелне Настуа сулышың Настуа тыныңда Настуа
Хәзер караган клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Сау бул бала чагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Шундый матур, айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкка узмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты. Кыя ул минем йөрәгемне, хисләрем тулы бакты. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Unutmada, sıvıtmada, iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın. Жылы сусаган, йөрәгем тилерде. Нишләттең икән син, йоклаган күңелне. Бу атнада яшьлек тавышы тапшыруның җиңүчеләре шәп һәм күркәм гаилә Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар. Әлеге гаиләгә иҗади уңышлар теләп, аларның клипларын кушып җибәрәм. Котлый карасагыз да була. Күпмегенә назлы булсалар да, серебезне җилләр белмәсен. Мин бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минеке минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. ишетерләр айлы
Мин яратам сине билмәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам. Бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам. Бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Бу атнага да яшьлек тавышы тапшыруы азагына якынлашты. Саубулашыр мизгелләр килеп җиткәч, гөл моңсу була башлый. Мин Гүзәл Салаватова сезгә хәерле тәүлек вакыты теләп калам. Тиздән күрешербез. Пока-пока.